Hayırlı gün исәнмесез. Яңа Гасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Bir айлык ялдан соң тапшыру кабат эфирда. Алдагы минутларда атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгаларына күзәтү ясарбыз. Бу атнада Мәскәүдә Татарстан мәдәнияте көннәре узды. Бу башкала татарлары көтеп алган ел сайын уза торган чара. Пандемия сәбәпле быел ул үткәрелерме дигән шик тә бар иде. Татар мәдәни үзәгендә очрашулар узды. Язучы һәм тәрҗемәче Кави Нәҗми һәм аның хатыны язучы Сәрвәр Әдһәмова гаиләсенә багышланган күргәзмә ачылды. Халыкара музыка йортында сәнгать осталары гала концерты чараның бизәгенә әверелде. Кунакларны дәүләт сайты рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламли. Шулай ук Мәскәүдә яшәүче ватандашларга дәүләт бүләкләре дә тапшырды. Быел Мәскәүдә Татарстан мәдәнияте көннәре башка еллардагыдан аерылып торды. Кунаклар да, чаралар да азрак. Сәбәбе барыбызга да билгеле. Ковид һәм аның белән бәйле саклык кагыйдәләре. Бәйрәм кичәсенең кунаклары ерактагы якын кардәшләр. Алар Татарстан уңышларына сөенеп, ватандашларын сагынып килгән. Бу дуслык очрашуы. Дуслык бүгенге авыр заманда, авырлыгын әйтәсем килә, бу пандемия заманасы. Менә аңа карамастан Мәскәүләр бик кабул иттеләр, матур иттереп, җыенып, мөмкинлек тудырып безгә. Һәм менә үзебезнең милләттәшләргә республиканың тормышын әйтеп китәсе килә. Ничек иттереп Татарстан күп милләтле, 170-тән артык милләт яшәүче халык Татарстанда матур иттереп, тугандаш булып, дуслыкны саклап яшибез. Ул безгә бик ярдәм итә, ул безнең таяныч. Менә шуны да бәяләп рәхмәт сүземне әйтәсем килә. Республика белән Мәскәүне берләштерә торган уртак проектлар күп. Икътисадта булсынмы, мәдәният өлкәсендәме. Әйтик, бүген Мәскәү урамындагы җәмәгать транспорты, электр автобуслары Чаллы КамАЗында җыелган. Мәскәүдә күп еллар татар халкының милли бәйрәме Сабантуйлар гөрләп уза. Это действительно одно из самых красивых, одно из самых любимых мероприятий москвичей. Это одна из самых добрых традиций, такая же, как проведение в Москве Сабантуя, которую мы тоже с нетерпением ждем каждый раз. Татарстан үсешенә зур өлеш кертүчеләргә дәүләт бүләкләре тапшыру да күркәм гадәткә кергән. Быел да искәрмә булмады. Ә Мәскәүнең музыка йорты сәхнәсендә еш кунакка әверелгән Татарстан артистларының чыгышы таныш көйләрне яңгыратты. Елның ничек кенә авыр килүенә карамастан, Татарстан социаль-икътисади күрсәткечләр буенча илдә беренчеләр рәтендә. Районнарда белем бирү, мәдәни корылмалар салына, төзекләндерелә. Буа һәм Тәтеш районнарындагы үзгәрешләрне бу атнада Фәрит Мөхәммәтшин барып күрде. Халык белән аралашты. Буада бердәм дәүләт имтиханнарын югары балга тапшыручылар арткан. Быел беренчегә керүчеләр дә күп. 481 баланы мәктәпкә әзерләргә булышканнар. Тәтештә халык шишмәләрне, юлларны төзекләндерүдә дә актив катнаша. Районнардагы үзгәрешләр турында алга таба. Монда дәфтәрләр дә бар, карандашлар да бар, даже дневник та бар. Яңа уку елы алдыннан өр-яңа портфельләр. Бу бүләкләрне Буаның беренче сыйныф укучылары парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин кулыннан алды. Районда беренчегә баручыларны хәйриячеләр ярдәме белән ел сайын шулай мәктәпкә әзерләү күркәм гадәткә кергән. Бу тантана Буа үзәгендәге шикәр заводы паркында үтә. Аны федераль программа буенча төзекләндергәннәр. Монда хәзер сәхнә дә, утыргычлар да, велосипедта йөрү өчен юллар да бар. Узган ел майда ремонт башладык, кыш тәмамладык. Хәзер бу парк күңелле чараларны менә шулай бергә җыелып үткәрү урынына әверелде. Юность спорт мәктәбенә дә капиталь ремонт ясалган. Монда хәзер волейбол буенча кызлар командасының күнекмәләре уза. Молодцы. Учиться хорошо, заниматься спортом, его величеством волейболом. Я как президент Федерации волейбола республики буду за этим с удовольствием наблюдать. Буада заманча спорт корылмалары төзелә, юллар салына, парклар яңара. Бу максатларга бюджеттан быел гына да 800 миллион сум акча бүленгән. Яшь буын моңа җавап итеп үз уңышлары белән сөендерә. Бердәм дәүләт имтиханнарын тапшырып югары бал җыючылар саны арта. Быел андыйлар 54. Районның горурлыгы булган егет кызларга Фәрит Мөхәммәтшин премия тапшырды. Илфат Салаватуллин Аксу авылыннан информатикадан имтиханны 83 балга тапшырган. Үзең укысаң, тырышасың, укытучы белән контактта булырга кирәк, укытучы белән заниматься.
Үзеңез әзерләнергә тиешсең, әзерләнергә. Мәдәният үзәгендә кунакларны әнә шулай каршылыйлар. Монда Фәрит Мөхәммәтшин район халкы белән очрашты. Үз чыгышында буадагы үзгәрешләрне бәяләде. Материально-техническая база, успехи в спорте, в целом в развитии района, они достаточно впечатляют. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм сәнәгать үсеше буенча Россиядә 4нче урында. Быелгы корылык икмәк уңышына тәэсир итсә дә, халыкны тәэмин итүдә тоткарлык булмас ди парламент рәисе. На сегодня 83% уборки закончено. Мы чуть больше 2 миллионов тонн зерна намолотили. Я думаю, значит, в целом сомнений и каких серьезных переживаний по обеспечению зерновым продовольствием, хлебом нашего населения у народа возникать не должно. Но надо очень серьезно сейчас заниматься заготовкой, возможной заготовкой кормов для животноводства. Буа районында авыл хуҗалыгы сәнәгать үсештә. Киләчәктә аны инвесторлар өчен тагын да кызыклы итү бурычы тора. Көннең икенче яртысында Фәрит Мөхәммәтшин Тәтеш районына юл алды. Бакырчы хуҗалыгының кукуруз кырларын карады. Игенчеләр белән аралашып, уңыш белән кызыксынды. Булган игенне түкми-чәчми җыеп алачакларына ышаныч белдерде. Парламент рәисе Бакырчы авыл җирлеге башкарма комитетының яңа бинасын ачу тантанасында да катнашты әле. Авыл халкы үзара салым программасында актив катнаша. Шишмәләр, ишегалларын, юлларын төзекләндерәләр. Авыл проблемаларын хәл итүдә республика программаларының да файдасы зур. Бу хакта Фәрит Мөхәммәтшин район халкы белән очрашуда әйтте. Федераль үзәк ярдәме белән социаль курылмалар төзелә. Яңа программаларның да барлыкка килүе бар. Авыл хуҗалыгының состояниесын әйтик, андагы эшләр белән кызыксынып, уборка мәсьәләләрен, урып җыю мәсьәләләрен карап, тагын да киңәшләшеп, ниндидер яңалык, яңа ярдәм сорыйлар. Аларны кайткач бергәләп уйлашырга насыйп итәбез. Питрәч районының Күйік бистәсендә бер атнадан өр-яңа мәктәп ачылачак. Ул рекордлы вакыт 5 ай эчендә төзелгән белем йорты. Монда яшәүче балалар өй янындагы мәктәпкә барачак. Аны бистә халкы берничә ел сораган иде. Чөнки монда яшәүчеләр укучыларны Казанга я башка бистәләргә йөртте. 5тә йокыларыннан тору, 2 сәгатькә сузылган транспорт бөкеләре. Моннан арыган әти-әниләр депутатларга да мөрәҗәгать итте, хатлар яздылар. Бу тема дәүләт сайт утырышларында да бер генә күтәрелмәде. Яз көне президент көтелгән карарны кабул итте. Күйек бистәсендә мәктәп булачак диде ул. Яңа мәктәпкә укырга керергә җыенучы балалар шактый күп. Беренче сыйныфлар гына 10 булачак. Күйектәге көтелгән мәктәп төзелешен безнең иҗат төркеме барып күрде. Без менә җуа башладык хәзер. Менә әкренләп җуып бетерәбез. Алла бирсә. 1 сентябрьгә өлгертерсез дип уйлыйсызмы? Тырышабыз. Күйектәге алгоритм дип аталган бу лицейда төзелеш тәмам, хәзер эшкә эшләр бара. Аны нибары 5 айда сафка бастырдылар. Сложность была в сроках, потому что... Иң катлаулысы җитешү иде. Төзелешне 10 мартта башладык. Татарстан президенты күрсәтмәсе буенча 1 сентябрьдә мәктәпне ачу бурычы куелды. Юктан түгел мәктәп һәм балалар бакчасы җитмәү Күйек халкын иң борчыган мәсьәлә. Яңа мәктәп 1200 балага исәпләнгән. Гаризалар күп булу сәбәпле 2 сменада эшләргә җыеналар. Родители очень просили эту школу. Мәктәп күп кеше яши торган җирдә төзелде. Аны зак көттеләр. Балаларны җыя башлыйбыз дигәч, беренче көннәрдә гариза язучы булмады. Төзелеп бетәчәгенә ышанмадылар. Бина төзелә башлагач, бер көндә 400 кеше гариза язды. Хәзер бездә 1300 бала, кайберләре 2 сменада укыячак. Беренче класслар 10 булачак, мәктәпнең үз спорт заллары, технология, аш-су осталыгы сыйныфлары, 2 бассейны бар. Әлеге лицейда мөмкинлеге шикле балалар өчен аерым шартлар тудырылган һәм сүз хәзер махсус лифт белән махсус бәдрәф турында гына түгел, ә менә шушындый махсус утыргыч турында. Физкультура дәресләрендә әлеге балалар менә шушындый утыргыч ярдәмендә менә шушлай килеп суга төшә ала. Әлеге лицейда шундый 2 үзенчәлекле бала укыячагы билгеле инде. Бистә халкы шатлыгын яшерми. У меня 3 детей. Минем 3 балам бар, 14 һәм 10 яшьлекләрен бу лицейда укытырга гариза яздым инде. Вот он 4 класс идет, она на следующий год. Улым 4-нче сыйныфка бара, кызым киләсе елга укырга керәчәк. Очень тяжело, особенно когда был мороз. Казанга йөрергә авыр иде. Транспорт бөкеләре булганда бигрәк тә бала арып кайта. Хәзер мәктәп якын булгач, түгәрәкләргә барачак. Элек моңа вакыт калмый иде. Лицейда 100 укытучы белем бирәчәк, мөгаллимнәрнең күбесе Күйек халкы. Димәк, мәктәп өлешчә халыкны эш белән тәэмин итү проблемасында шишә.
Төзелеш темасын дәвам итеп, быел җәй кишер чөгендергә генә түгел, төзелеш материалларына да бәяләр кинәт берничә тапкыр артты. Моңа төзүчеләр дә әзер түгел иде булса кирәк. Такта калайларны да алдан әзерләп куймаганнар. Шәһәр районнарда капиталь ремонт программасына кергән йортларда эш башланды һәм айлар буе тәмамлый алмыйча тордылар. Килеп туган бу хәл яңа чаралар күрелүгә сәбәп булды. Россиядә төзелеш тармагына ярдәм итү механизмы барлыкка киләчәк. Документны илнең хөкүмәт рәисе Михаил Мишустин имзалаган. Сүз төзелеш материалларына бәя арту белән бәйле рәвештә төзүчеләрнең өстәмә чыгымнарын капларга мөмкинлек бирүче алым турында. Татарстанда төзүчеләр аңа ничек карый? Шартлары белән канәгатьме? Гомумән, бу ничек булачак? Рания Абдрахманова тулырак. Бәяләр артты инде. 30%-нан 50%-ка кадәр. Төзелеш материалларын күпме генә алдан сатып алып куйсак та, бәя артудан качып булмый ди төзүчеләр. Плиткаларны без заранее, как говорится, акчаларын түләп, алар монда инде ул Казанда, біз аларны әкрен-әкрен базадан ташыйбыз. Алып киләбез, вернее, потому что, бөтен әйберләрне алып килеп тоже дөрес булмый, качествосы аннан нарушается, так скажем. Эш башланган төзелештә материал бәясе белән проблеманы хәл итү өчен узган атнада яңа механизм уйлап табыла. Ул дәүләт килешүләре буенча башкарылган объектта өстәмә чыгымнарны капларга мөмкинлек бирәчәк. Төзелеш тармагына ярдәм итү өчен мөһим карар кабул ителде. Хөкүмәт төзелеш чималарына бәя арту белән бәйле рәвештә дәүләт килешүе буенча төзелә торган объектлардагы чыгымнарны кайтарырга мөмкинлек бирә торган механизмнар ясады. Ул төзелеш оешмаларына төзелешне туктатмау һәм бүлгенлеккә төшмәү мөмкинлеге бирәчәк. Димәк, халык өчен әһәмиятле объектлар төзелеше дәвам итә. Яңа күрсәтмәгә әле 3 кенә көн төзелеш оешмалары хәзер аның шартлары белән таныша. Постановление, оно действительно очень интересно для нас, для строителей. Без төзүчеләр өчен күрсәтмә кызыклы, алга таба ничек булыр, аны алуның әле төгәл тәртибе юк. Материаллар агач та, металл да, аларга бәйле башка чималларның да бәясе чыннан да артты, һәм бу безнең өчен авырлык тудыра. Яңа күрсәтмә федераль программалар буенча төзү, төзекләндерү, капиталь ремонт һәм мәдәни мирас объектларын саклау өчен башкарылган эшләргә кагыла. Әмма компенсация төзелеш бәясенең 30%-нан да артмаячак. Аны алуның үз шартлары да бар. Сроки исполнения данных контрактов. Шартлар буенча төзелеш килешүенең вакытын үзгәртергә ярамый. Килешү 2021 елның 1 июленә кадәр төзелгән булырга тиеш. Шул ук вакытта төзелеш объекты 100 миллион сумнан арзангарак төшкән очракта әлеге проектка тотылган акчаларның нәтиҗәлелеген кабат тикшермәячәкләр. Яңа шартлар турында сөйләшү өчен заказ бирүче белән подрядчы оешма үзара яңа өстәмә килешү генә төзергә тиеш булачак. Бүген Татарстанда 40-тан артык программа тормышка ашырыла. 50 миллиард сумлык төзелеш эшләре башкарыла. 6 ил күләм проект буенча тагын 95 объект төзелә. Хәзер кайсы кырылма ни дәрәҗәдә төзелгән, аңа өстәмә чыгымнар кирәк булачакмы, шуны анализлыйлар. Белгечләр исә яңалыкның файдалы булачагына ышана. Сегодня чуть меньше 1000 домов должны быть отремонтированы. Бүген Татарстанда 1000-гә якын йортны капиталь төзекләндерәләр. Димәк, төзелеш материаллары бәясе арту сәбәпле акча җитмәсә, килешенгән бәяне арттырып булачак. Күрсәтмәдән күренгәнчә акча федераль бюджеттан бүленә. 2021 елда республикада социаль мәдәният өлкәсе инженерлык инфраструктурасы объектларын һәм күп фатирлы йортларны капиталь ремонтлау программасы 78%-ка үтәлде. Исегезгә төшерәм, быел Татарстанда шундый 27 программа гамәлгә ашырыла. Җыеп исәпләнгәндә аларга 3000-нән артык объектлар керә. Һәм аларга да акча җитмәү проблемасы килеп туса, моннан чыгу юлын эзли башлаганнар инде. Татарстанда да федераль дәрәҗәдәге яңа механизм кебек үк төзелешкә ярдәм итү өчен яңа алым булдыру эшләре башланган. Балалар үз сменаларында ял итеп өлгерә алмый. Коронавирус табылып, илдәге берничә лагерь эшчәнлеген туктатты. Күрше Башкортстанда инде 3нче лагерьдә балалар авырый. Ростов өлкәсендә 10 ял үзәгендә, Юграда балаларда ковид ачыкланып, смена ябыла. Татарстан лагерьларында 120 меңнән артык яшүсмер ял итәргә өлгерде. Вирус очраклары табылмый. Аңа карап тикшерүләр тукталмый. Соңгы сменалар ничек уза, нинди кимчелекләр табыла? Дәүләт сайты депутатлары моны Яшелүзән районына барып күрде. Никто не болеет? Нет. Яшелүзәннең Горьковец лагере хәзер монда 4нче сменага 130 бала килгән. Җәй буена 560 яшүсмер ял итә. Алар арасында да хезмәткәрләрдә дә ковид очраклары ачыкланмаган. Полностью балаларны температурасын иртә белән вечер миритәбез. И кич белән инде ужинга барганда миритәбез. Авыручылар белән больницаларга җибәрүче булмады, обращение больницаларга булмады. Лагерьдә чакта балалар әти-әниләр белән күрешмиләр.
как в том году не было родительского дня, так... Узган елгы кебек үк әтияниләр көне юк, алар килеп бирәсе кием күчтәнәчләрен әйдаман я сакчы аркылы тапшыра, территориягә керми. Татьяна Ларионова эшнең ничек оештырылуын карый. Соңгы тикшерү вакытында монда 4 кимчелек табылган булган. Быел республиканың җәйге лагерьларында 120 меңнән артык бала ял иткән, тагын 116-сында әле 4-нче сменалар бара. Смена сайын тикшерүләр уза. Әйтик, узган 2 сменага 1000гә якын кимчелек табылган иде. Аларның күбесе туклануны оештыру һәм әйләнә-тирәне тәртипкә тоту буенча. Менә Муса Җәлил исемендәге лагерь хәзер монда бош, 4-нче сменаны көтәләр. Лагерь 75%-ка тулы булачак, 66 бала килә. Одно из нарушений было у нас недостаточно средств. Данные нарушение было исправлено. Лагерь территориясендә чирәм чабылмаган була, кием киптергечләре ватылган, аңа да шелтә алганнар. За 3 смены у нас сколько раз здесь было санэпиднадзор? Каждую смену? По одному разу? По 2 раза. Первую смену 2 раза. Медицина пунктында эш барыш белән дә танышалар, балаларга нинди ярдәм күрсәтелә, дарулар бармы? Бактерицидные пластыри, все, что не требуется. Для этого тоже должно быть место соответствующее. Коронавирусқа каршы чаралар үтәлеше, балаларның куркынычсызлыгы ашату сыйфаты. Тикшерүләрнең максаты шул. Мондый бурычны июль аенда президент Рөстәм Миңнеханов куйды. Всегда есть к чему стремиться. Җитәкчеләр үзләре үк яшерми, кайбер урында җиһазларны алыштырасы бар. Менә бу лагерьгә ремонт кирәк. Бу юнәлештә эш бара. Муниципаль лагерьләр матди техник базасы белән мактана алмаса да, санитар таләпләр үтәлеше яхшы. Беренче сменалар вакытында шелтәләр күп иде. Хәзер кимеде. 4-нче сменада да таләпләр шул ук кала. Тикшерүләр дәвам итә. Коронавирус белән авырганнан соң ПЦР-тест тискәре булса, бу кешеләр инде янәшәдәгеләр өчен куркыныч тудырмый. Бәби көтүчеләргә йөклелекнең 22 атнасыннан узгач прививка ясатырга рөхсәт ителә. Әгәр дә әни булачак кеше вакцина салдырырга теләми икән, вирус йоктырмас өчен гаиләдәге кешеләр ясатырга тиеш. Республикада коронавирус белән бәйле хәлләрне истә тотып, без килеп туган вазгыять турында Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының баш инфекционисты Халид Хаертдинов белән әңгәмә кырдык. Халид Сәмәч, исәнмесез? Исәнмез. Без менә 2нче ел пандемия шартларында яшибез. Күпме көтсәк тә, күпме сөйләсәк тә, коронавирус артка чигенергә җыенмый әле. Сез белгеч буларак әйтегез әле, бүгенге көндә республикада хәл ничек? 2нче дулкын дәвам итә. Без күзәтәбез авырталар өлкән яшьтә кешеләр, урта яшьтә кешеләр һәм яшьләрдә авырталар. Менә шунда аермасы, менә бу 2нче дулкыннан 2нче дулкыннан 2нче дулкын булганда күбрәк авыртадылар өлкән яшьтәге кешеләр. Бүген без күрәбез, бу ковид яшәрде. Әйтим инде, яшьләрдә, урта яшьтә кешеләр авырталар һәм яшь авыр формада да авырталар. Менә бу нәрсә белән бәйле? Һәрбер дулкын ул бәйләнешле яна штам белән. Әйтик, булды Беренче дулкын 1 ел элек, ел ярым элек бу Китай штамы булды, Ухань штамы. Аннары октябрь айында килде инде бу британский штам. Хәзер бу 3нче дулкын ул бәйләнешле бу индийский штам белән. Һәм бу штам турында әйтеп китегез әле, ул куркынычракмы? Ул куркынычрак, нишләп әйтәм, чөнки бу британ штамы ул Ухань штамдан куркынычрак булды эпидемиологик яктан, русча әйткәндә более заразный. Бу индийский штам, ул бу британский штамдан да тагын да куркынычрак, күбрәк, ныграк, тизрәк тарала һәм күбрәк әйтим инде яшь кешеләр, урта яшьтә кешеләр авырталар һәм яшь авыр формада авырталар. Бу штам турында әйтеп китегез әле, ул куркынычракмы? Куркынычрак, нишләп әйтәм, чөнки бу британ штамы, ул Ухань штамдан куркынычрак булды эпидемиологик яктан, русча әйткәндә более заразный. Бу индийский штам, ул бу британский штамдан да тагын да куркынычрак. Белүебезчә, республика клиник хастаханәсендә бала көтүче йөкле ханымнар хастаханәгә эләгә, күбрәк эләгә. Аның сәбәпләре нәрсәдә? Көчле тәэсир итә узы вирус. Кешенең организмда иммунитеты да бик мөһим роль уйный, ләкин вирус турында да онытырга без тиеш түгел.
бу драма әйтергә, менә бу индийский штамм турында у эпидемиологик яктан да, клиник яктан да башка вируслардан куркынычрак. Хәзер бер кемдә миндә авыру җиңел узар дип әйтә алмый. Чөнки һәр кешенең үз организмы һәм авыру ничек үтәсе билгесез. Шуңа күрә без аңлыйбыз инде, прививка бу вирустан котылуның бердән-бер юлы. Шулай да аңлатып үтик әле прививканың файдасы турында. Безнең инкин таралган кулланатырган вакцина Спутник Ви, аның эффективлыгы кайдыр 95% тәшкил итә. Ул бик әйбәт күрсәткеч. Амына кайдыр 5%-нан иммунитет килеп чыкмас вакцина ясагач. Ләкин 5% ул күп түгел, 95%-ка файда булачак. Икенче, әйберне әйтергә теләдем, икенче яктан, без вакцина ясаганда күздә тотабыз чирне генә түгел, кеше авыртмасын ул беренче, наша без күз алдында тотабыз, икенчене без тотабыз кеше авыртса җиңел формада авыртсын. Төрле каутлаулар, осложнениялар булмасын һәм үлмәсен. Менә шул икенче мәсьәләне күздә тотып чагыштырсак, без күпме кеше үлә вакцина ясагач, я вакцина ясамагач, без булдырып әйтергә, вакцина ясамаган кешеләрнең үлүчеләре саны күбрәк чагыштырсак ясаган кешеләр белән. Вакцина ясаган кешеләр белән. Прививканы ярты ел элек ясатучыларның хәзер менә ярты ел узып, тагын бер тапкыр прививка ясату сорауы килеп җиткән. Монда төрле кагыйдәләр бармы? Әйтик, бер вакцина ясалган булса, икенче тапкырда шуны ясатырга дигән. Безнең дәүләттә регистрацияне узды 4 вакцина. Һәрбер вакцинаны без булдырабыз кулланырга вакцинация өчен. Амна ревакцинация турында сүз алып барганда, монда кирәк табибның фикерен ишетергә. Шуңа күрә үзе кеше, гади кеше тиеш түгел сайларга вакцина. Вакцина тәкъдим итәргә тиеш табиб. Чөнки бар показаниялар, бар противопоказаниялар, бар яш факторы. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз.